Мысы шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүгінгі көндә блогер сүзе көндәлек кулланылышта. Олар нәрсә белән мәшгуль, нинди чараларда катнаша? Икенче тапкыр оештырылган блогерлар җыенына катнашучылар кайлардан килгән? Бу хакта журналист, шагыйрә, иҗтимагый чаралар оештыручы Ләйсән Солтанова сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Ләйсән? Исәнмесез, хәерле көннәр. Менә инде икенче тапкыр блогерлар җыены оештырылды. Сөйләп китегез әле, бу елны нинди яңалыклар булды? Бу безнең икенче бөтен дөнья милли блогерлар җыены иде. Һәм монда узган елдагыча татар телендә генә үз блогын алып баручы блогерлар килделәр. Һәм инде бу ел бөтен дөньядан иде. Әйтик, Алманиядән, Төркиядән, Испаниядән бар иде үзенең блогын татар телендә алып баручылар. Һәм ул бу ел тагын да зуррак масштабта үтте. 25 блогер килде. Аларның барлыгы кушып санаганда инде язылучылар саны 1 миллион 120 мең дип чыгардык без. Безнең очрашу Татмедиа бинасында башланып китте. Без анда журналистлар белән очраштык һәм бик кызыклы сорауларга җавап эзләдек. Журналистлар һәм блогерлар алар дуслармы, көндәшләрме, бергә эшләп буламы, юкмы, менә шундый сорауларга бергә әңгәмә кырдык инде. Аннары безнең төшке аш иде һәм 3нче пункт итеп без Кәрим Тинчурин театрына бардык, аның белән таныштык. Оркестр безгә чыгыш әзерләгән иде. Үзенчәлекле тарихи вакыйгалар, тарихи истәлекле шундый күренешләрне безгә сөйләделәр һәм блогерлар бик шатланып, бер-берсе белән тагын да якынрак дуслашып, алга таба хезмәттәшлек турында сөйләшеп, милли проектларны да бергәләп күтәрергә сүз куешып кайтып киттеләр. Менә сез әйттегез, журналистлар белән блогерлар арасында мөнәсәбәт нинди, алар дуслармы, әллә инде төрле сораулар туамы дибейме, көндәшләрме? Нәтиҗәдә нинди нәтиҗәгә килдегез ахырында? Безнең әңгәмә бик кызык булды. Без инде блогер ул журналист блогер белән журналист арасында тигезлек билгесе куеп буламы икән дип күп кешеләрнең фикерләрен сорадык. Анда бик хөрмәтле журналистлар да килгән иде, баш мөхәррирләр, Татмедианың генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы да килгән иде. Һәм шундый төп нәтиҗә дип әйтик, тигезлек билгесе дә куеп булмый. Чөнки журналист ул һөнәр, журналистика ул һөнәр, ә блогер ул һөнәр түгел, әмма ул да шәхси проект һәм бер бизнес шикелле, аерым бер өлкә, ләкин алар икесе дә бер әйберне эшлиләр, халык белән аралашалар, мәгълүмат белән бүлешәләр. Шуңа күрә безнең инде бердән бер алга таба атлауның юлы ул бергә хезмәттәшлек, бергә эшләү, ягъни милли проектларны берләштерү, газета, журналлар инде блогерларны чакырып, алар белән әңгәмәләр корып, алардан интервьюлар алып эшләргә, блогерлар исә матбугатка, мәгълүмат чараларына реклама ясарга, үзләре турында аудитория белән алар турында аудиторияга сөйләргә сүз бирделәр. Алга таба бер-берсен тулыландырып яшәү дигән нәтиҗәсенә килдегез инде сез. Үзегез турында да сөйләп китегез әле, Ләйсән. Менә сез инде икенче тапкыр шушындый җыенны оештырам дисез, башка очрашулар, төрле темаларга очрашулар, шуларны сөйләп китегез әле. Мин үзем Анталиядә яшим. Күп еллар башта инде Казанда яшәдем, журналист һөнәрен үзләштердем һәм ул өлкәдә бераз эшләдем дип әйтик. Һәм менә соңгы елларда милли җыеннар оештырам. Беренчесе аның милли мөхаҗирләр, татар мөхаҗирләре җыены. Без быел шулай ук икенче тапкыр җыелдык. Анда бөтен дөньядан татар активистлары җыела, ягъни һәрбер төбәктә үзенең чараларын оештыручылар, актив татарлар инде. Тагын безнең быел бер милли җыен булды, ул да булса милли пикник. Анда көтмәгәндә 100дән артык кеше килде. Ул безнең шулай теге 3 көн эчендә оештырылган әйбер иде. Татар әниләре һәм балалары килде. Һәм анда шундый милли ризыклар белән бик матур өстәл әзерләнде. Менә өченчесе инде милли блогерлар җыены. Менә милли блогерлар җыенын әзерләгәндә нинди юнәлешләргә сез йогынты ясадыгыз? Менә сезнең бит очрашулар булган журналистлар белән, аннан соң театрга да баргансыз. Бу инде блогерларны башка яктан да ачу максатыннанмы, әллә инде менә нинди дә булса сораулар, туган сорауларны хәл итү идеме? Беләсезме, бу проектның да төп максаты ул милли проектларга ярдәм дип әйтгәндә, милли блогерларны күбрәк үстерү, милли проектларны күбрәк үстерү һәм мин аларның үсешен, алга таба киләчәген, мәсәлән, бары тик бердәмлектә һәм бергә эшләүдә күрәм. Әмма алар үзләре менә ничектер
үз дөньяларында кайныйлар. Без инде бу блогерлар белән очрашуны бер 3-4 ел элек уйлана башлаган иде. Мин карыйм, алар һәрберсе үз өендә, теге үз җирендә генә, шулай ук матбугатта, шулай ук анда милли проектлар, театрлар һәм башка милли оешмалар. Һәрберсе аерым һәм алар ничек тә теге очраша, кисешә алмыйлар. Мин уйладым, мин әйтәм, менә бу милли блогерлар җыены бар икән, алар бергә җыелалар икән, бәлки аларны әкренләп шулай таныштырырга, дуслаштырырга һәм хезмәттәшлек турында килешергә дип. Һәм бу уңышлы гына килеп чыкты. Күрүемчә, ике якта бергә хезмәттәшлеккә әзер. Һәм алар шундый ачык чырай белән теге кылачларын җәеп дигәндеме каршы алдылар һәм шундый оештыру эшендә дә ярдәм иттеләр. Уңышлы килеп чыкты, шулай гына дәвам итсен дип телим. Әйе, алга таба менә киләсе елларга оештырырга планлаштырасызмы? Әйе, без җыенны җәй саен инде елга бер оештырырга дип уйлыйбыз. Безнең әле тагын чит илләрдә дә менә бу җыеннарны бәлки кайберсен үткәрергә дигән фикер бар иде, ансы ничек килеп чыгыр. Ярый, Ләйсән, алга таба да сезгә алайса уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгыз өчен.